Һәм дә ки ул инде театрның баласы булып китте. Чөнки тугач та күтәреп төрөнгән килеш без аны инде театрга алып киләдек. Декрет ялы дигән әйбер булмаган инде алайса сездә. Киресенчә аңа бик авыр иде. Чөнки күбрәк бездән башка үсте инде ул. Сабыр, тыныч балама, әллә инде малайларга карата әйтәләр бит, малай булса шук булсын дип. Хәтта имезергә дә безнең аны имезергә дә сөт имезергә дә вакытыбыз юк иде. Әтисе аңа бик күп рухи азык бирде. Дуалык нәмендә ул минем гел күкрәгемдә. Кадерле дуслар, Кем баласы димәгез проектының кунагы бүген Россияның от казанган артисткасы, Татарстанның халық артисты, Габдулла Тукай премиясы лауреаты, безнең яраткан актрисабыз Галиәскәр Камал театрының артисткасы Найля ханым Гараева. Исәнмесез, Найля ханым? Исәнмесез, исәнмесез. Найля ханым, сез сәхнәдә бик искиткеч матур рольләр генә башкарып калмыйсыз, сез бит әле тормышта да бик мөһим роль уйныйсыз. Сез татар сәхнәсендә тирән из калдырган династияның башында торасыз. Династияның башында Рәфкать Әхмәтҗан улы Бекчентаев. Менә ул театрның зур бер өлеше һәм үзе бер шыр иде. Ул театрга яңалык кертте. Һәм шушы яңалыкта миңа да катнашырга туры килде. Аның заманча Хайвахитның беренче мәхәббәт дигән спектакльдә миңа әле ул вакытта мин 2нче курста гына укыйдым театр мәктәбендә. Һәм миңа шушы беренче мәхәббәт дигән Хайвахитның беренче әсәрендә миңа Рахилә образын тапшырды. Менә шуңа күрә миңа калса инде төп нигез ул Бекчентаевның Рәфкатьтән башланды. Һәм мин инде хәзер менә Аллага шөкер аның иҗатын, аның дәвам итүче дип әйтер идем инде. Аңа турлыклы һәм дә ки Аллага шөкер 60 елдан артык шушы театрга хезмәт итәм, иҗат итәм һәм аны бер вакытта да онытмыйм. Найля ханым, беренче мәхәббәт спектакле гаиләгезгә дә нигез салган булып чыга димәк. Беренче хисләр шуннан башландымы? Беренче хисләр шуннан башланды. Шуннан 61 елны мине театрга алдылар. 60 елны мин ул спектакльне уйнаганнан соң. Аннары 62 елны без инде Рәфкать Бекчентаев белән кушылдык. Мин аның хәләл җефете хатыны булдым. Һәм дә ки безнең 63 елны улыбыз туды. Фәрид исем куштык аңа без. Һәм дә ки ул инде театрның баласы булып китте. Чөнки тугач та күтәреп төрөнгән килеш без аны инде театрга алып киләдек. Шуңа күрә ул да театрның баласы булып туды. Инде биләүдә килеш, димәк ул театрга беренче тапкыр шулай кергәнсез буларыгыз. Шулай керде, театрның баласы булып туды дип әйтергә дә була. Менә шундый бәләкәй баланы сез сәхнәдә уйнаганда кем карап тора иде соң? Ул вакытта Аллага шөкер әле әнием исән иде, апам, абыем бар иде. Без инде ул вакытта бик озак гастрольләрдә, айлар буе гастрольдә йөридек. Һәм аны, баламны шунда калдырып китәдек инде, ышандырып. Декрет ялы дигән әйбер булмаган инде алайса сездә. Театрда андый әйбер шул генә исеме генә инде аның. Югыйсә инде уйнагач инде беренчектә идә утырып булмый, рольләрен булгач. Менә бәләкәй Фәридне искә алсак, ул нинди бала иде? Сабыр, тыныч балама, әллә инде малайларга карата әйтәләр бит, малай булса шук булсын дип. Ул заманда балалар икенче төрле иде. Хәзерге заман балалар белән чагыштырсаң, аерма бик зур.
Ул вакытта әле балалар тыйнак иде, әни сүзен тыңлыйлар иде. Хәзер бит инде әйтәләр, баланы ана түгел, балалар ананы тәрбияли башлады хәзер. Ул вакытта алай түгел иде. Ул бик сабыр, бик тыйнак, бик акыллы булып үсте. Безгә борчу, хәсрәт, кайгы хәсрәт китермәде. Киресенчә, аңа бик авыр иде. Чөнки күбрәк бездән башка үсте инде ул. Инде лагерьларда, продленка, ниләрдә, бакчаларда, мәктәптә продленкалар белән менә шулай итеп аңа бик авыр булды. Менә балага авыр булды. Хәтта имезергә дә, безнең аны имезергә дә, сөт имезергә дә вакытыбыз юк иде. Шул каян сөт алып, кәҗә сөтен алып, шул кәҗә сөтен аны үстердек. Фәрит абыйга 5 яшь булганда сез аерылышасыз бит инде, әйме? Менә ул вакытларда аралашуга берәр инде зыян килмәдеме? Ул ялларны мин әти белән уздырадыр дип бик якты мизгелләр итеп үзе искә ала интервьюларында. Шулай. Гел әтисе белән аралашадыр. Күбрәк әтисендә рухи яктан тәрбияләнде. Әтисе бик күп укыйдыр, музыканы бик көннәр буе музыка уйныйдыр. Менә шуңа күрә безнең Фәрит тә шул бик музыка ягыннан бик белемле, бик ярата. Һәм кай вакытта спектакльләрне хәтта үзе дә музыка белән җанландыра. Ул вакытта әтисе аңа бик күп рухи азык бирде. Һәм миңа калса, менә аның бит хәзер аның эшен ул дәвам итүче. Ул тормышка ашыра алмаган хыялларын, фикерләрен, иҗатын дәвам итүче бит инде ул. Һәр нәрсә күрәсең инде Ходай тарафыннан шулай итеп безгә насип булгандыр инде. Бер интервьюда Фәрит абый шулай дип искә ала, әни мине дуга белән тәрбияләде дип. Менә тагын нинди үтемле тәрбия чараларын әйтеп китер идегез? Дуга белән дип, минем бит улай бер нәселдән килә. Мин үзем шул дуга дөньясында тәрбияләнгән. Минем бабам Авзал хаҗи иде. Казанда беренчеләрдән хаҗга барган кеше иде. Дәвәнием гел намазда иде, гел тәсбих тотып, ул заманда бит әле ярамыдыр, нитеп, каядыр күрсәтмичә, нитмичә, бөтен намазларын укып. Аннары әнием дә шулай намазлыкта иде. Ул вакытта алар гарәп телләрен белән бөтен дугаларны шулай итеп өйрәнәләр иде. Хәзер дә сакланган минем аның шул нидә гарәп нидә дугалары. Менә ул шулай генетика дип әйтәбез бит, ул шулай нидән килгән ул минем тәрбиядән. Шул вакытта Фәрит тә шулай үсте. Аннары аның Рифкат ягыннан да барысы да дин ягыннан кешеләр иде. Әбисе, Рифкатның әнисе, Фәритнең әбисе дип әйтәм. Да без бик еш йөридек. Һәм дә бөтен нигә шул дугалар, алар намазлар укыйлар иде. Һәм дә ки шул рухта ул ничектер тәрбияләнде, шул рухта. Мин үзем соңрак бастым намазга. Әнием киткәч кенә. Әнием инде гел намазда булгач, күрәсең инде ул каядыр Фәриткә дә күрәсең ничектер сеңгән инде. Һәр хәлдә инде ул намазлар укымаса да, менә аның миңа чит илгә баргач, Гарәбстанга баргач, иң беренче миңа алып кайткан дугалык. Монда ул минем гел күкрәгемдә. Көн сайын мин аңа дуга укыйм. Һәм ул да әйтә, мине синең дугаларың саклый дип, үзе дә шулай әйтә. Инде оныгым намазга баскан, Йосыф оныгым Җомга намазларына йөри һәм дә ки ураза тота.
Менә ул ничек алай, мин аны ул яктан бит тәрбияләнмәде. Ул каядыр нидән өстән килә инде, Ходай тарафыннан киләдер инде ул. Менә ул бик безне ул яктан шатландырды, шаккатырды инде. Менә 2 ел рәттән ураза тота, һәм дә ки бүтән намазларын укый. Бик тирән кирип киткән дингә. Артист балаларына еш кына шундый язмыш дип әйтәм инде куштырнак эчендә әйткәндә шундый язмышка дучар булалар. Сәхнә артында үсеп, аларга кайвакыт сәхнәгә чыгып уйнарга да мөмкинлек була. Фәрит абыйга да шулай. Фәрит шулай үсте. Ул уйнады, кичкенәдән ул гел сәхнәдә иде. Уйнап үсте театрда. Инде безнең спектакль Юсуфта, инде әни килде спектаклендә уйнап калды. Аннары Идермештән Әлмәндәр спектаклендә уйнап калды. Фәрит инде ул иртә театральный училищеда укыганда инде ул театрда рольләр башкарадыр. Иң беренче Алмаз Булат әсәрендә уйнап чыкты ул. Аннары инде шактый спектакльләрдә уйный башлады. Ул бит башта артист булды. Бик әйбәт артист иде. Әйбәт режиссер, әйбәт артист булырга тиеш. Шуңа күрә сәхнәгә чыккач, ул инде күрсәтеп ала да, бүтән артистлар аптырап шаккаталар. Без алай булдыра алмыйбыз, без сезнең кебек булдыра алмыйбыз дип. Элегрәк инде ул гел күрсәтәдер артистларга инде спектакльне әзерләгәндә инде. Хәзер инде икенче алым инде. Һәр хәлдә менә уйнап үсте инде сәхнәдә. Уйнап үсте, сәхнәнең, театрның рухын, театрның җанын сеңдереп үсте. Мин аңа шулай эшлә, булай эшлә дип андый очракта әйтеп булмый бит инде. Үзе теләп барды. Үзе театральный мәктәбенә дә, Мәскәүгә дә үзе китте режиссурага. Менә миңа калса монда әтисенең йогынтысы, әтинең рухы бик кергән эшкә, аның ниенә кергән, үзенең ниенә, табигатенә. Татар театрына кирип китүемнең төп сәбәпчесе әнием булды дип искә ала Фәрит абый бер интервьюда шулай ук. Мин рус театрына күбрәк караган идем дигән кебегрәк итеп әйтәм. Менә татар театры. Ул заманда бит күбрәк без рус дөньясында яшәдек, рус дөньясында тәрбияләдек бит инде. Менә театральный театр мәктәбенә кергәндә ул башта урыс ниенә кирмәкче иде. Менә анда инде мин аңа басым ясадым. Улым, син татар ниендә үстең театрында, син татар театрында эшләргә, уйнарга тиешсең. Синең киләчәгең татар театрында. Шуңа күрә мин әйтәм, син татар ниенә кер. Һәм мин үзем дә бит әле театральныйга кергәндә урыс ниенә кирдем башта. Имтиханнарны русча бирдем. Шуннан соң инде кергәч, bir zaman bir kişi benim yanıma gelip, sen Tatar kızı desin. Ne demeyi, Tatar kızı. Olay bulgaç seniga Rus teatrına, Rus neyine okup bitirdin. Ben bit Urusça mektepte okudum, ben Tatar dilini naşar bilem. İğrenirsin. Senin kileşegin Tatar teatrında. Ben bit hazır Rusnukuna birdim. Mine hazır hazırlan, şiir Tatarşa mine okursun. Onları bir eserden üzük okursun mine, ben seni tınlarım. Bu şirezden o bir sarımsakı buldu. O vakitte o teatrının baş rejissörüydü. Biz o vakitte jüridirik spektaklinin tege Zenger Şeller, Kazan Sölgüsü'nde kömek sahnelerge, masovkalarga jüridirik. Күрәсең, шунда мені күреп алғандыр, ondan соң ул комиссияда да отырды. Менә ул минем бер пәйгамбәрем кебек миңа тормышка юл күрсәтте. Шуннан да минем киләчәгем менә шулай театрда булды. Менә ул миңа язмышымны хәл итте, пәйгамбәр кебек. Фәрит абыйның диплом спектаклендә сез сайларга булышкансыз, Бишура спектакленә кайтсак әйләнеп. Булды. Ул әсәрне Мансур Гыйлаҗев китерде безгә. Ул вакытта бездә худсовет, мин худсоветта идем ул вакытта. Ул әсәрне
башта худсоветта укыдырык, ondan soň indi kabul etkäç, onu kuyalar idi. Укыгач, нишләптер күп кеше kabul etmedi. Ул zaman için ул bütünlüğe яңа bir olum idi. Şundan soň bir zaman mиңа ошады әсәр. Мин инде анда әйттем, әйбәт әсәр ми әйтәм. Хәзерге заманда әле мондай әсәрне булганы юк ми әйтәм. Авыл язмышы, татар халыкның язмышы ми әйтәм. Моны куярга кирәк дидем. Шуннан соң bir zaman Фәритнең диплом спектакле килеп җитте бит инде. Диплом спектаклене сойларга миңа әйтә инде, әни нәрсә сойлыйм икән дип инде. Bir Rus eserin klasikini alıp koyayım. Nindi mi etem Rus eser? Sen Tatar tiyatrında işleyeceksin mi etem? Sen Tatar eserini alırga tişsin. Mine yanağına mi etem? Okudular bizde mi etem? Bir şuranı. Şun deybet eser mi etem? Min sana jiberem o vakta indi telefon aşağı, nitedir hot aşağı. Min sana jiberem oku. Hem şunu diplom spektakl etip bizde kuyarga benim metem sana kengешim. Şundan soň elbette eser barıp jitti, ona okudu, uşattı. Ol vakitda alar Gilajevler, Mansurlar bilen dostlar da ediler. Indi ol vakitda biz birgelep Ayaz Gilajevler bilen balaları, bizning balalarыбыз aralaşadыр. Şol Mansur Gilajev bilen indi olar ijadi nige limtege kirdiler, hem eserini sahneleştirge Ferit alındı. Bu benim elbette o vakitte benim ölüşüm kirdi. Hem miňa kalsa dürüst işledim. Çünkü bu zor vakıgaydı tiyatrda. Onda eserinin eli oğul turmuşu, oğul yazmışı, o eserler o vakitte bizde yok idi. Şuna göre Hem o repertuarga da kirip gitti. O repertuarga elbette kirip gitti. Şoktı oynaldı, onun turunda bik küp maktavlar yazdılar, bik küp küterdiler indi, neler bilgiçleri bizinde. Hem de ki komissiya buldu bitin, Moskov'dan keldiler, onun diplomlu spektaklini kabul ederge. Onlar ettiler, Ruslar indi. Молодой человек, вы поднялись на такую высоту, вам сейчас на этой высоте держаться будет очень тяжело, dedi. Менә шулай итеп кабул иттеләр, шул миңа калса, аның безнең театрга кирип китүнең бер зур алымы булды. Яшь вакытта Фәрит абыйны Наилә малайы бу дип әйтәләр идеме, әллә Рәфкать малайы диләр идеме? Кемгә күбрәк ышаталар иде? Ну, мен театрда эшләгәч инде, ул бит Бекчентаев иде бит инде. Бекчентаев баласы, ул Бекчентаев, әлбәттә, аның бит инде әтисенең йыгынтысы театрда, аның ние бик зур, шуңа күрә фамилиясе инде аның Бекчентаев, шуңа күрә миңа калса, аны күбрәк Рәфкать Бекчентаевның баласы итеп кабул иттеләр инде дип уйлыйм инде мин. Но оннары бергә эшләгәч инде әлбәттә Наилә Гәрәеваның баласы дип әйтәләр иде инде. Мин аның өчен шатланадырым. Ул үзенең спектакльләренә мине кертә башлады. Менә Бишурада беренче тапкыр бер әбине мин уйнадым. Өлкән хатынны, ул әби дә түгел инде. Ул сезнең яңа чорга кирип китү. Яңа чорга кирип китте. Әле ул вакытта мин әзрәктә уйныйдым. Шуңа күрә минем сәхнәдә уйнауларым, минем рольләремнең зур өлеше әлбәттә Фәриттә. Һәр хәлдә инде бәлки кайбер кешеләргә ул мин булып тоеладыр инде. Әмма ләкин мин барыбер ул биргән рольләрне акладым һәм уңышыма ирештем аның белән бергә аның спектакльләрендә. Аңа инде бүтән юллар ачык, ул бит кем баласы дип әйт дигән сүзләр ишетергә туры килдеме? Беләсезме, мин гомумән театрдагы юк-бар сүзгә бер вакытта да игътибар да итмәдем, ишетмәдем дә, хәтерләмим дә. Һәр хәлдә ул үзеннән үзе аңлашыла инде, аны нәрсә әйтергә? Нәрсә әйтергә? Әнисе актриса, әтисе режиссер, актер, ул үзеннән үзе аңлашыла, аны нәрсә әйтергә?
миңа калса, Худай Тәгалә барсын да ишетә, сизә, әйтә. Монда үзеңнең эшең белән генә күрсәтергә була, минемчә, театрда эшләп барысында. Театрда эш белән генә күрсәтү, башка режиссерларга белән дә эшләдем бит инде мин. Прозат абый белән Марсель Хәкимович Сәлимҗанов, миңа аның иң соңгы биргән роле әни килде дә. Ул вакытта әле Гәүһәр апа, Галия апа Ибрагимовадан соң мин анда киленне уйныйдым. Шуннан соң бер заман Марсель Хәкимович әни килдене куя башлагач, миңа ана ролен бирде. Ул театр өчен бөтенләй бер зур вакыйга иде, бөтенесе аптырадылар. Ничек инде шундый бәләкәй генә, шундый бала тавышы белән сөйли торган актрисага ничек инде ана ролен Галия апа Ибрагимовадан соң. Театрда бөтенләй кауга купты. Һәм сезгә нинди җавап була? Шуннан соң Фәрит Марсель әйтте, син уйнайсың. Мин әйтәм, Марсель бәлки кирәкмәстер, мин әйтәм, башка. Син уйнайсың. Аныңны Юсуф уйный. Мен әйтәм, анда бит кыз бала, ир бала булачак диде дә, мине тынычландырды. Һәм дә ки ул роль минем өчен бик зур уңыш булды. Тамашачы бик әйбәт кабул итте. Хәзер дә шуны искә төшерәләр. Мин ана бит инде ул һәр кеше өчен ана инде ул. Шуңа күрә аның менә ана шундый, менә ана шундый була дип, анда бер булырга тиеш түгел. Һәр хәлдә тышкы кыяфәттән дип әйтүем инде. Эшкә инде рухи байлыгы инде ул әлбәттә анадан тора инде. Шуңа күрә мин бик рәхмәтлемен Марсель Хәкимовичның миңа биргән соңгы роле. Шул әни килде, һәм ул мине үзе дә бик мактаган иде. Наилә, синең кебек актриса театрда юк дигән иде. Аны бәлки уңайсыз да әйтергә хәзер инде. Вакыт узгач, мин әни килдене уйнаганда шулай дип әйткәнне хәтерлим. Әмма Фәрит Бикшәнтаев режиссер буларак сезгә шундый роль тәкъдим иткәне булдымы? Сез каршы киләсез, мин моны алмам, ләкин ул барыбер бу сезнең ролегыз дип әйткән. Булды. Туфан Миннуллинның Шаҗара дигән әсәрендә миңа шул нидә Гулагта гомер итеп бөтен туганнарын, әти-әниләрен юкка чыгарып, без илебез инде 37 еллар бит инде. Шунда миңа шул нине бирде Фәрит, ул рольны. Сәлимә ролен бирде. Мин бик каршы килдем. Фәрит, мин ул рольны башкара алмыйм. Ул минем ролем түгел, мен әйтәм. Әнә Нәҗибәгә бир, мен әйтәм, Фирдәүскә бир. Юк, син әле үзеңне белмисең. Син үзеңнең мөмкинлекләрен бәяләп бетерә алмыйсың әле. Бу син генә уйный торган роль диде. Анда бит ул Сәлимә аракы эчә, тәмәке тарта. Менә ул вакытта әле мин нигә намазга баскан идем, әле ураза вакыты иде. Мин хәтерлим. Бәлки шуңа да каршы килгәнмен. Юк, мин әйтәм, уйнамыйм. Һәм дә ки бу рольдә мин бөтенләй икенче төрле ачылдым. Ни өчен үзем сүзем генә түгел, менә безнең театрда иң кадерле мизгелләр, син спектакль роль уйнаганнан соң синең сәхнәдәшләрең, синең белән бергә эшләгән артистларың килеп сине мактаса, ondan da zor beye, ondan da zor бәхет юк. Менә шул рольдә минем спектакльдән соң үзебезнең сәхнәдәшләрем, үземнең бергә уйнаган артистларым киреп, мине мактаганнары, Наилә, син бөтенләй башка икәнсең, без сине бөтенләй белмәгәнсең икән дип. Менә шул Шаҗарадагы Сәлимә роль булды. Режиссер анда очракта нәрсә ди? Әйттем бит мин сиңа дип әйттеме? Без аның белән бик авыр эшләдек. Гомумән аның спектакльләрендә уйнаган репетицияләрдә иң авыр ниләр миңа төшә. Һәр вакыт шулай. Син дөрес уйнамыйсың, син үзеңне уйныйсың, анда бөтенләй икенче роль. Син нигә тирәнрәк кер, син күбрәк ни дип эшлә дип. Әле бу Шаҗарада да ышанмыйм мин сиңа, дөрес уйнамыйсың. Мен әйттем бит, мен әйтәм сиңа, бирмәскә иде миңа роль. Юк, син аны эшләргә тиешсең, сиңа тирәнрәк, күбрәк уйларга кирәк. Менә шундый бик иң авыр минем истә калган
менә Шәҗәрәдәге Сәлимә роле. Һәм мин үзем дә шундый үземә ачыш ясадым, чыннан да әле минем мөмкинлекләрем бар икән, бөтенләй икенче рәвештә уйнарга рольләр дип инде. Уны Фәриднең ние булды. Зур өлеше булды монда. Димәк, репетициялар вакытында сез баш режиссер белән бәхәсләшәсез кайвакыт? Беләсезме, ул мин генә түгел, мин менә хәтерлим, Марсель Хәкимович, аның бит әнисе дә Галия апа Нигъмәтуллина актриса иде бит инде. Менә мин хәтерлим, аларның спектакльләрендә бергә дә репетицияларда утырганда иң авыр ниләре, кисәтүләре иң авыр Галия апа Нигъмәтуллинага төшәдер. Шуннан соң ул бер сүз дәшмидер инде. Мин әле каядыр бәхәсләшәдер Фәрид белән, ул бер сүз дәшмидер, аптырагач. Шулай инде таякның иң авыр башы миңа төшә инде дип кенә әйтәдер. Шуңа күрә ул бик табигый әйбер. Үзенең белгән кешегә күбрәк тәрбия, ничек дип әйтим, таләпләр күбрәк була. Югарырак куела. Инде кеше янында әйтмәгән сүзләрне бәлки үзенә генә дә эләккәләп алайдымы Фәрит абыйга өйдә? Юк. Мин аның белән ул яктан бер вакытта да аны кимсетмидерим. Чөнки мин аңлыйдырым, ул яктан миннән югарырак бит инде. Һәр хәлдә сәхнәне, спектакль, ул бит спектакль эшли. Роль мин роль гына уйныйм бит, ул спектакльне эшли, димәк ул күбрәк белә, күбрәк нитә. Мин аңа ярдәм генә теләдем, мин аны бер вакытта да бер нәрсәдән дә кимсетмәдем, бер вакытта да аңа ниндидер бер кисәтүләр ясарга минем көчем җитмәде. Һәр хәлдә күбрәк уңышлы дип уңышлар телидем һәм гел аңа уңыш әйтәдерим. Бик әйбәт улым, әйбәт эшләдең, әйбәт. Фәрит абыйга беренче уңыш китергән спектакль дип кайсын саныйсыз? Башта Бишура булды инде. Мин аңа ана буларак bütün спектакльләре уңышлы дип саныйм аңа. Аның иң зур ничек дип әйтим сезгә, уңышы нәрсәдән тора? Ул артистлар белән эшли белә. Менә әйтәләр, әйбәт режиссерның бәясе артистлар белән әйбәт эшләү. Менә һәрбер спектакльдә артистлар ачыла. Артистлар белән уртак тел таба белә ул. Аны да аңлыйлар, кабул итәләр ул. Ул аларны яңаша ачып җибәрә. Аларның мөмкинлекләрен ача. Менә ул бик зур әйбер ул. Режиссер өчен кайбер режиссер күбрәк үзен күрсәтергә тели. Ә Фәрит ул менә артистларны күрсәтергә тели. Менә аны мин шундый нәтиҗәгә килдем үзем. Һәм миңа калса башка кешеләр дә килешерләр минем белән. Иң зур горурлык хисе, иң тирән горурлык хисе кайчан кичердегез улыгызга карата? Бәлки ул ниндидер бүләк, ниндидер исем алу белән бәйледер? Юк. Өйләнүенә шатландым. Бик борчылган идем. Ана кеше бит инде баланың киләсе язмышын көтеп тора бит инде. Гаилә корды. Яраткан хатынны алды. Иң зур шатлыгым, оныгым туды. Менә миңа калса, мин барыбер ана буларак карыйм бит инде аңа. Актриса буларак ул икенче әйбер. Аның һәрбер уңышына, аның һәрбер куйган спектакльләргә күбрәк борчылып, нитеп, аның уңышына шатланып, бергәләп, менә үзенең шәхси тормышын, менә шатланам, әйбәт бара шәхси тормышы. Иң беренче үзе белән бергә эшли торган актрисаны сайлады, яраткан, бергә эшлиләр, һәм ул аны бергә үстерә, бергә иҗат итәләр. Менә һәр хәлдә барыбер күбрәк шул аның
шәхси тормыш өчен. Чөнки театрда куйган спектакль режиссер буларак мин инде аңа инандым, мин аңа ышандым. Һәм сокларга теләдем ана буларак менә аларның гаилә тормышын. Чөнки теге төрле булды чаклар, авыр чаклар да булды. Шуңа күрә иң борчылган һәм иң шатланган аның шул гаилә тормышындагы булган ниләре тигезлек, бер-береңне хөрмәт итү, аңлау. Менә мин барыбер күбрәк шул ана буларак аның өчен шатланам шәхси тормыш өчен. Чөнки ул театрда эшләгән кешегә бик авыр әйбер. Чөнки ул гел әйтә, минем беренче өем үз өем, а икенче өем минем театр. Люция инде ул гел әйтә, ул көне буе театрда бит ул, көне буе театрда. Шуңа күрә шәхси тормышын саклап калу бик җиңел түгел. Бердән бер улыгыз бит, ә менә сайлаган вакытта сездән киңәшләр булдымы? Әллә инде тулысынча үзенә тапшырдыгызмы? Килен сайлау процессы. Юк, мин катнашмадым. Ул сразу сайлады, ул бер икеләнеп тә тормады. Менә ди бер заман ди урамнан барам ди, урамның икенче ягында бер бик матурна хатын-кыз бара ди. Шуны карадым да, аның атлавын, аның йөрешен, анысын күргәч, менә бу минем хатыным булачак диде. Һәм ул Люция булды. Театрда эшләгән кешегә шәхси тормышын саклап калу бик авыр булды. Менә әгәр дә мин театрда эшләмәсәм, мин Рифкат белән бер вакытта да аерылышмас идем. Чөнки мин күбрәк театр тормышын сайладым. Ул да. Менә миндә күбрәк тормышым театрда барды. Кешеләрнең язмышы белән яшәдем. Ә үземнең язмышыма игътибар итәргә көчем җитмәде. Шуңа күрә мин бер яктан караганда инде шәхси тормышта ялгыз калдым. Бердән бер бәхетем минем шул баламны тудырдым. Һәм баланың әтисенең язмышын, иҗатын дәвам итүче итеп, бу минем зур шатлыгым. Найля апа, ә сез нинди дәвани? Менә ул безнең бит бик әйбәт татарча яза, бик әйбәт татарча сөйләшә. Нинди дәвани мине бик якын итә. Мин бик күп игътибар иттем аңа. Үземнең балама игътибар булмагач, минем бөтен үземнән үзе, минем күбрәк ул вакытта, ул үскәндә уйнамаган вакытка туры килде чорга. Мин аны мәктәптә гел йөрттем, аны мәктәпкә, музыкальный мәктәбенә гел йөрттем мин аны. Мин аны татар телен белән гел татарча сөйләштем. Һәр хәлдә менә хәзер дә алар әйтәләр, мине дәвани үстерде дип. Мин бөтен калган көчемне, шул үземнең улыма булдыра алмаган көчемне, үзеннән үзе шулай килеп чыкты ул. Аңа бирдем. Аннары укый башлагач лицейда, бөтен ниләрдә катнаштым, бөтен ниләр аларның вакыйгаларда, аларның нидән концертлар, аларның спектакльләр, анда лицей, Лобачевский лицейда укыды бит инде ул. Менә анда да мин бик зур катнаштым бөтен аларның ниләрендә, чараларында. Мине гел хөрмәт итеп, гел бүгенге көнгә кадәр хәтерләп шалтыратып торалар. Менә ничектер мин үземнән үзе шул Ходай Тәгаләдән шулай бирелгәндер инде. Менә син үз балаңа игътибарың җитмәде, демәк бу балага син бөтен игътибарыңны бирергә тиешсең дип, шуннан үзеннән үзе шулай килеп чыкты ул. Мин аңардан үземә тәм таптым, үземнең тормышыма бер ям, яшәү рәвеше булды ул минем. Күбрәк шул миндә булды инде ул, кечкенәдән үк. Һәм Юсуф хәзер сезне шулай ук сөендерә? Сөендерә, гел рәхмәт әйтә, дәвани, мине син үстердең, синең бөтен ниең миңа хәзерге ниләр, бөтен бәхетем минем синдә дип, менә шундый татарча матур итеп яза миңа, теләкләр һәрбер бәйрәм, туган көн, ниләр белән мине гел котлый инде, гел килә, миңа ниләр җибәрә, открыткалар инде. Әле менә яңа гына авыз ачтык аның белән бергә.
ничектер якын итә инде мине. Юсуф Бикшәнтәевне без артист буларак сәхнәдә күрербезме, әллә режиссер буларак аның спектаклен карарбызмы? Юк, спектакльләрдә ул театрда уйнамый бит хәзер, эшләми театрда. Ул бит не музыка белән хәзер шөгыльләнә. Ул театр спектакльләренә музыка яза. Менә бу яңа спектакльгә музыка язды, ул үзе җырлый, үзе көе. Менә хәзер аның өчен бер язмыш өчен борчылам, гаилә корырга вакыт кирәк бит инде. Найла ханым, бик зур рәхмәт сезгә әңгәмә өчен. Сез безгә шундый кызыклы әйберләр сөйләдегез. Шулаймы? Киләчәктә дә әле без сезне сәхнәләрдән күреп, бүген Найла Гәрәева уйный спектакльдә дә килеп, сезне куанып карап сәхнәдә алкышлап торырга язсын. Сезгә бик зур рәхмәт мине чакырганыгыз өчен, миңа булган игътибарыгыз өчен. Журналда яшәсен укучыларга бик зур рәхмәт. Һәм дә ки, Аллага шөкер, киләчәгебез, язмышыбыз бәхетле булсын. Амин, шулай.